Сәлам, дуслар! Халыкара балаларны яклау көне уңаеннан Мүкләмә тапшыруның дүртенче чыгарылышы. Һәм бу гади генә чыгарылыш түгел. Бүгенге чыгарылышта безнең Кариев театрының артистларының балалары катнаша. Шулай итеп, таныш булыгыз. Радель, Әмир, Самат һәм Нурсолтан. Ә хәзер инде, егетләр, үзегезнең командаларыгыз белән дә таныштырып үттегез әле. Радель һәм Әмир командасы. Без батыр куяннар. Афәрин, нишләп мондый исем кушырга булдыгыз? Чөнки безнең э, төшләр төшләр матур, ә без батыр. Киләсе команда Самат һәм Нурсолтан командасы. Без кара пантералар. Кара пантералар. Әйе, ух ты! Сез инде әзерләнеп килгәнсез бүгенге тапшыруга, әй бит? Ә нишләп сез кара пантера булырга булдыгыз? Чөнки без кара пантералар. Шулай итеп, сез башларга әзерме? Әйе, әзер. Әйе. Алайса, без инде башлыйбыз. Беренче сорау Батыр куяннар командасына. Киттек. Асыл кыз җыры әкиятендә игезәк геройларының исемнәре ничек? Мин сезгә хәзер берничә вариант әйтәм. Сез инде шуның бер вариантын сайлап алырсыз. Киттекме? Илгиз белән Айгиз, Илбарс белән Айбарс, Илназ белән Айназ. Кайсысы? Икенчесе. Икенчесе. Илбарс һәм Айбарс димәк, име? Әйе. Афәрин. Дөрес. Менә интуицияң яхшы эшли синең, Әмир. Киттек алга таба сорау. Кара пантералар командасына. Хәбир Ибраһимовның Африкадан кунакка килгән килмешәге кем булып чыга? Вариантлар бармы? Вариантлар бар. Әйтимме? Әйе. Әйдәгез. Тутый кош, страус, карчыга. Минем уйлавымча, страус. Афәрин, страус, дөрес җавап. Шулай итеп, икегез дә җиңдегез. Ике команда да әлеге вакытта алда бара. Киттек алга таба сорау. Батыр куяннар командасына. Гашыйк болытта баш рольне башкаручы гүзәл кызның исеме ничек? Айшә, Айшә. Айшә кызы, дөрес, Әмир. Алга таба сорау. Кара пантераларга. Айшә бакчасын кем үзенеке итәргә тели? Сәйфи, Кара Сәйфи. Кара Сәйфи, дөрес. Әфәрин, менә бит. Спектакльләрне беләсез икән, яхшы итеп карагансыз. Алга таба киттек. Сорау Батыр куяннар командасына. Бүре белән кәҗә спектаклендә ничә бәти, ничә кәҗә бәтие бар? Хәзер. Мин әйтәм. Әйдәле, Радель. Дүрт. Дүрт кәҗә бәтие, афәрин. Алга таба киттек. Безнең инде бу булачак инде табышмаклар. Беренче табышмак ул безнең беренче командага батыр куяннарга. Тешләми дә, өрми дә, өйгә дә кертми. Йозак. Әйе, йозак. Дөрес, Әмир. Дөрес, Радай, син дә шуны әйтергә теләгәнсеңдер. Алга таба сорау кара пантерларга. Бер өйнең дүрт ишеге бар. Берсеннән керәләр, өчесеннән чыгалар. Нәрсә ул? Беләсезме, юкмы? Футболка! Футболка бу инде әниң әйткән җавап, шуңа күрә ул саналмый. Шуңа күрә хәзер инде без кара пантераларга бирергә тиеш булабыз җаза. Шулай итеп, батыр куяннарны инде җаза бирәбез. Әйдәгез әле миңа әйтегез 15-кә кадәр бер сан. Дүрт. Дүрт. Дүрт саны. Хәзер инде безнең кара пантералар Һәрберсе менә үзләренә әнисе ничек итеп эндәшәйме? Мәсәлән, Нурсолтан, сиңа әни, әниң нинди эмоцияләр белән эндәшә, шуны кабатлап әйтергә тиеш буласың. Беренчесе, әйдә, мин сиңа ярдәм итәм. Башта Нурсолтан булсын. Әниң сиңа усал итеп ничек итеп эндәшә исемеңне? Нурсолтан. Синең әниеңә берәр нәрсә кирәк булганда ул сиңа ничек эндәшә? Нурсултан. Ага. Киләләр. Хәзер инде Самат, син шулай ук үзеңнең исемнәреңне әйтергә тиеш буласың. Төрлечә итеп. Әниең сиңа ничек дәшә, син кабатлап әйтәсең. Усал итеп. Самат. Самат. Әгәр әниеңә берәр нәрсә кирәк булганда. Улым. Афәрин безнең Кара пантералар командасына, алар җәзаны бик яхшы итеп үтеп чыгардылар. Әйдәгез әле аларга алкышлап алыйк әле, дуслар. Питер Пен спектаклендә Джейн кем булырга тели? Андроид. Андроид түгел. Әйдәгез, саныйм. Бишкә кадәр җавап булмаса, җәза. Бер, ике, өч, дүрт, биш. Нурсултан да безнең белән чутлап бара. Һәм инде җавап юк димәк, әйме? Аһа. Шулай итеп, безнең Джейн супер бала булырга теләгән иде. Исегезгә төштеме? Әйе, шул менә. Шуңа күрә безнең батыр куяннарыбызга хаҗуга бирәбез инде. Алар бит батырлар. Шулай итеп, пантералар, нәрсә бирәбез безнең батыр куяннарыбызга? Кайсы санны әйтәсез? 11. Унда 11. Шулай итеп, безнең Радель һәм Әмир шундый җаза үтәргә тиеш булалар. Берегез сезнең хәзер әтәч булып кычкырырга тиеш була, икенчегез кайнап торучы чәйнекне күрсәтергә тиеш. Әфәрин! Әмир, молодец! Үзегезнең җазагызны яхшы итеп үтәдегез, батыр куяннар. Әфәрин! Киттек алга таба сорау безнең кара пантераларга. Хикмәт әкиятләрендә сукыр падишаһның ничә улы бар? Өч. Өч. Дөрес. Киттек алга таба сорау. Батыр куяннарга Алмачуар әсәренең авторы кем? Та-та-та-та. Авторы Галимҗан Ибраһимов. Кәҗә читек әсәренең авторы кем? Җавап Абдулла Тукай һәм бу дөрес түгел. Аның авторы Гаяз Исхакый. Ниһаять, сезгә дә хәзер җаза үтәргә кирәк булачак. Егетләребезгә, кара пантераларга. Әйдәгез әле, батыр куяннар, аларга җаза бирик әле. Цифры. 15. Менә сез хәзер икегез дә, әйме? Нурсултан белән Самат. Әниегез көзге алдында ничек итеп бизәнә? Шулай итеп, камерага бизәнеп күрсәтергә тиешсез. Бизәнеп түгел, күрсәтергә генә. Бу бирем боларга ошады, димәк, кызык булачак. Ага, туш буядык. Иреннәрне буйыйбыз, әйе. Ага, румяна. Әфәрин. Шулай итеп сорау безнең батыр куяннарга. Радель һәм Әмиргә. Алмачуар турында сүз барган иде инде. Киләсе сорау. Алмачуар спектаклендә Алмачуар кайсы бәйрәмдә катнаша? Сабантуй бәйрәмдә. Сабантуй бәйрәмендә, афәрин. Хәзер инде безнең командаларыбызда бер-берләренә табышмаклар әзерләп килгәннәр дип беләм. Име? Ага. Шуңа күрә хәзер сезнең табышмакларыгызга күчәбез. Иң беренче сүзне бирәбез батыр куяннарга. Бүре түгел, соры. Куян түгел, озын колаклы. Ат түгел, тояклы. Ишәк. Алга таба димәк инде хаҗа үтәргә кирәк булачак безнең кара пантералар командасына. Берегез күрсәтергә тиеш була шар шартлаганын. Мин. Әйбәт. Әйдә, әйдә башта син күрсәт шар шартлаган. Ә Самат күрсәтергә тиеш була үзенең бүлмәсендә ничек кар өеме өстеннән кыш көне ничек йөрегәнен. Менә менә. Лагать надо. Әфәрин. Молодцы, егетләр. Әйдәгез әле шулай ук алкышлап алыйк әле безнең егетләргә. Яхшы. Алдагы сорауны безнең хәзер кара пантералар бирергә тиеш була. Алда да бар, артта да бар, сулда да бар, уңда да бар. Сырылган да сырылган, озын итеп сузылган. Юл, дорога. Юл, әйбәт. Яхшы. Шулай итеп, соңгы җавап ул инде дөрес җавабы юл булган, Нурсолтан. Шуңа күрә бер нишләтеп булмый, егетләр. Кәефләрне төшермибез, ә җәзаны үтибез. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. На свете поезда, только мама лишь одна ждет тебя всегда. Шулай итеп, безнең тапшыруыбыз азагына да якынлаша. Шулай итеп, кара парлардан соңгы сорау. Һәм бирәчәк аны Самат. Браул Старсның уенында өч персонаж уйлап табыгыз. Шелли, Барли, Эль Примо. Ворон, Леон и Спайк. Правильно. Әфәрин! Димәк, Самат, бу җаваплар дөрес булды, әйе бит? Әйе. Әфәрин! Хәзер инде барыбыз да үз-үзебезгә алкышлап алыйк. Без матур гына итеп бу тапшыруны үткәреп чыктык, егетләр. Безнең тапшыруыбыз азагына да якынлашты. Безнең тамашачыларыбыз белән саубуллашырга да вакыт. Бүген халыкара яклау көне. Шуңа күрә дә сезне шушы сезне саклагыз, яклагыз, безнең театрга килегез, көтеп калабыз. Һәм инде безнең балаларыбыздан да теләкләр. Бәхетле булыгыз. Бер-берегезне саклагыз, саклагыз, Кариев театрын яратыгыз. Теләкләрегез чынга ашсын. Авырмагыз, аларны хөрмәт итегез, Кариев театрына килегез. Бик матур теләкләр, Радель. Шулай итеп, без үзебезнең мүкләмә тапшыруын тамамлыйбыз. Рәхмәт сезгә безнең белән булганыгыз өчен. Сау булыгыз. Пока-пока. Пока-пока. Пока.